Җиңү ул һәрвакыт беренче булу дигән сүз түгел. Җиңү ул үз өстеңдә эшләү, үзеңне камилләштерү. Бу сүзләрне әйткән 5 тапкыр Олимпия чемпионы, тимераякта шуучы америкалы Бонни Блэр үз хезмәте белән дәлилли. Яхшы якка үзгәрү, камилләшү һәр башлангычның төп бүләге. Исәнмесез, бу Белем дөньясы. Бүген без казанышлар, җиңүләр һәм әлеге җиңүләр өчен бүләкләр турында сүз алып барырбыз. Бүгенге тапшыруыбызда. Чиксез мөмкинлекләр. Абилимпикс илкүләм чемпионатында татарстанлыларны җиңүгә нәрсә илһамландырды? Потенциалны ачу һәм үстерү. Үсеш нокталары мәктәп укучыларына яраткан шөгыльләрендә ничек ярдәм итә? Сәләтләр бәйгесе. Якшәмбе мәктәпләре фестивалендә нәрсә белән шаккаттырдылар? Татарстан җыелмасы илкүләм Абилимпикс чемпионатында икенче урын яулады. Һөнәри осталык буенча турнирда физик мөмкинлекләре чикле кешеләр катнаша. Барлыгы 90 кеше 43 компетенциядә көч сынашкан һәм республика җыелмасы сынатмады. Аларны мәскәүлеләр генә узып китә алган. Безнең өчен әлеге егет-кызлар һәм өлкәннәр барысы да җиңүчеләр. Алар физик мөмкинлекләренең чикле булуына карамастан, көн дә үз өлкәләренең осталары булуын раслый. Бер атна элек кенә иҗади төркемебез Татарстан җыелмасын Мәскәүгә озаткан иде, менә инде аларны каршы алырга да өлгерде. Нияз Рахман чемпионатта катнашучылар белән аралашып кайтты. Бу Абилимпикс 2019 бишенче һөнәри осталык буенча илкүләм чемпионат. Мәскәүдә Россиянең 85 төбәгеннән 62 компетенция буенча 1800 дән артык физик мөмкинлекләре чикле булган балалар һәм өлкәннәр җиңү өчен көрәш алып барды. 100 эксперт, 400 волонтер, 120 спикер, 10 мең тамашачы һәм 278 журналист. Абилимпикс масштаблары әнә шундый. Здесь Монда физик мөмкинлекләре ягыннан үзенчәлекле булган егет һәм кызлар үзләренең осталыкларын күрсәтә ала. Иң мөһиме, әлбәттә, алар бу тормышта үз урыннарын, үз һөнәрләрен тапсын инде. Чөнки бары тик эше булган һәм аны яратып башкарган кеше генә бәхетле була ала. Ә бу Татарстан башкаласы Казан-Мәскәү поезды гадәти булмаган пассажирларны алып кайта. Бу физик мөмкинлекләре чикле балалар һәм өлкәннәр арасында Абилимпикс һөнәри осталык буенча Илкүләм чемпионатта катнашучылар аларны Татарстан башкаласы алкышлар белән каршы ала. Быелгы чемпионатта безнекеләр 43 һөнәр буенча физик мөмкинлекләре чикле балалар һәм өлкәннәр арасында үз осталыкларын күрсәтә. Татарстанның төрле шәһәр һәм районнарыннан 90 катнашучы бәйгенең финал өлешенә юл алган иде. Һәм менә чын мәгънәсендә горурлыкка лаеклы нәтиҗә белән кайта безнекеләр. Татарстанлылар 18 алтын, 21 көмеш һәм 15 бронза медаль яулый. Төп максат медаль гына түгел. Ансы да кирәктер. Төп максат менә шушы балаларга һөнәр бирү һәм алынган һөнәрне кешегә күрсәтү һәм аның нәтиҗәсен, ул һөнәрнең нәтиҗәсен күтәрү. Балаларны, өлкәннәрне һәм экспертларны министр, белем тармагында эшләүчеләр, хезмәттәшләре һәм туганнары каршы ала. Узган елны исә безнекеләр өченче булса, быел гомумкоманда бәйгесендә алар икенче. Алга бары тик мәскәүлеләрне генә үткәрәләр. Катнашучылар үзләре бу уңыш җиңелләрдән булмады дип уртаклаша. Алай ук катлаулыклар булмады. Борчылдым шул гына. Эзлекле, ныклы әзерләнү иң беренче. Аннан инде һәрбер баланың үзенең дә таланты булырга тиеш. Абилимпикс үз эченә 62 һөнәр иясен ала. Анда 14-тән алып 63 яшькә кадәр булган физик мөмкинлекләре чикле гражданнар катнаша. Шулар арасында Азнакайдан Дамир Хафизов та бар. Ул рәссам, дизайнер эшләре буенча компетенциядә алтын медальгә лаек. Чемпионат инде һәрвакыттагыча җиңел дип әйтеп булмый инде. Анда әзерләнергә кирәк, ныгыттырып. Анда кешеләр бик күп, бөтен Россиядән киләләр. Ну, тырыштык инде, тырыштык. Әйе, алар төрле, берәүләрнең физик мөмкинлекләре чикле булганы күзгә дә ташланмаска мөмкин. Ә икенчеләр исә бу тормышта җайлашып, үз урыннарын, һөнәрләрен табып яши. Ул гына түгел, алар Россия күләмендә меңләгән катнашучы арасында иң яхшылар рәтендә. Гөлназ Сагирова, мәсәлән, визажист. Ул эчке матурлыкны гына түгел, ә тышкысын да үз куллары белән ясый белә. Бик нык процесс ошады, әзерлек процессы. Ул безнең Без аны җылап та үткәрдек, выходной ял көннәрендә дә булды ул безнең хәлләр. Килдек, килгәч тә әле без әзерләндек. Нинди генә һөнәрләр юк 62 белгечлек арасында. Монда ашарга пешерүчеләр, чәч ясаучылар, балта осталары барсы да бар. Быел шуларның 31-е яңа компетенция. Робототехника, цифрлы метрология һәм сетефермерлык. Нинди генә эшкә алынсаң да, моның өчен база һәм шартлар кирәк ди белгечләр. Ә Татарстанда бу өлкәдә соңгы елларда зур эш башкарыла. Нәтиҗәсе билгеле, икенче урын. Алар бөтенесе дә бит менә хәзер эшкә барып, эшкә ирешәчәкләр. Аларны инде эш бирүчеләр көтеп торалар. Менә алар берсе дә эшсез, эшсез кала торган балалар түгел. Иң мөхиме, алар бүген эш белән тәэмин ителгән. Моннан да зур җиңү булырга мөмкин түгел. Ә ярышлар булачак әле. Алда иң көчле һөнәр ияләре Россия җыелмасына эләгәчәк. Хезмәтнең нинди җимеш алып килгәнен бу физик мөмкинлекләре чикле булган егет һәм кызлардан да яхшы аңлаучы бар микән ул? Бу тормышта алар бирешмәскә өйрәнгән һәм беркайчан да максатларыннан артка чигенмәячәкләр. Үсеш нокталары мәгариф үзәкләре ачылуга төгәл 3 ай вакыт узып китте. Әлеге үзәкләр авылларда һәм кече шәһәрләрдә үз ишекләрен ачты. Биредә балаларны цифрлы, табигый фәнни, техник һәм гуманитар юнәлешләр буенча әзерлиләр. Үсеш нокталары мәгариф илкүләм проекты кысаларында барлыкка килде. Бу программаның асылы авыл мәктәпләрендә белем алучы балаларның уку шартларын яхшырту, чөнки техник җиһазлашу ягыннан алар шәһәр мәктәпләреннән ким булырга тиеш түгел. Мәгариф үзәкләрендәге фәнни-техник прогресс нәтиҗәләре турында республика семинарында фикер алыштылар. Чарага әлеге юнәлешнең барлык оешма җитәкчеләре җыелган иде. Көннәр өчен үсеш нокталары иҗади потенциалны ачуда таяну ноктасына әверелгән Камилә Насыйбуллина белеште. Урамда көз ахыры булуга карамастан, күк йөзе җәйдәге кебек зәп-зәңгәр. Чистай районының Каргалы авылына килеп керешкә каргалар тавышына игътибар итәсең. Авылның исеме дә, риваятьләрнең берсе буенча, нәкъ менә биредә каргалар күп булганга килеп чыккан. Авылда 2200 дән артык кеше яши. Каргалы авыл җирлеге составына ике торак пункт керә. Каргалы һәм Михайловка авыллары. Беренче тапкырдан күңелгә кереп кала торган авыл. Каргалының гимназиясе исә республиканың иң яхшы 100 мәктәбе арасына керә. Гимназиядә беренчедән булып Үсеш ноктасы федераль проекты кулланышка кертелде. Беренче тапкыр без гимназиягә республикакүләм үсеш нокталары ачылган көнне булдык һәм без кабаттан Каргалы гимназиясендә. Каргалы гимназиясендә бөтен республикадан цифрлы һәм гуманитар профильдагы Үсеш ноктасы федераль проектында катнашучы мәктәпләр директоры җыелды. Каргалы гимназиясе тәҗрибәсендә семинар кунаклары мәктәпләрнең югары уку йортлары белән социаль партнерлыгын, укучылар өчен дә, укытучылар өчен дә өстәмә белем бирүнең төрле формаларын кертүне, һөнәри юнәлеш бирүне, социаль активлыкны өйрәнделәр. Кунакларны гимназия директоры Гөлия Дәүләтшина сәламләде. Надеюсь, что полученные результаты. Алынган белемнәр семинарда катнашучыларның барысы өчен дә файдалы булыр дип ышанам. Ә тәкъдим ителгән идеяләр киләчәк эшчәнлегегездә һичшиксез гамәли кулланылыш табачак. Безнең гимназиядә әлеге проектны тормышка ашыру буенча тупланган тәҗрибә киләчәктә сезгә файда китерсен. Киңәшмәдә барлыгы 97 мәктәп директоры, педагоглар, мәгариф өлкәсендәге башка белгечләр һәм Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министрының беренче урынбасары Илсур Хәдиуллин катнашты. Ул проект өч ай дәвамында гына кулланышта булуга карамастан, инде беренче нәтиҗәләр бар дип ассызыклады. Мәктәпләр алдында куйган бурычлар беренче чиратта ул балаларның компетентлыгын яхшырту, белем сыйфатын арттыру, укытучылар белән бергә әти-әниләрнең, балаларның эшчәнлеген аларның тагын да күтәрү өстенә юнәлешендә эшли торган эшләр. Һәм алар барысы да килеп чыгар дип уйлыйбыз. Үсеш ноктасын күрсәтү өчен алты мәйданчык оештырылган. Һәрбер мәйданчыкның эшчәнлеген кунакларга укучылар күрсәтте. Бу мәктәпнең матбугат үзәге, монда эш кайный. Яшь журналистлар бүгенге семинар турында репортаж әзерли. Укучылар шулай ук 3D принтер, робототехника мөмкинлекләрен күрсәттеләр. Хезмәт дәресендә малайлар эретеп ябыштыру җайланмасында паяльник белән эшлиләр. Сварка идет такой шов. Мәктәп директорлары исә әлеге проектны югары бәялиләр. Благодаря этому проекту э, в школу пришло дополнительное оборудование, которое детям помогает Әлеге проект кысаларында мәктәпләргә күп төрле яңа җиһазлар кайтты, ремонт ясалды. Бу җиһазлар балаларга программаны яхшырак үзләштерергә ярдәм итә. Шунысы мөһим, бу җиһазларга уенчыкларга кебек кенә карау дөрес түгел. Бу балалар өчен мөһим практика. Әлеге җиһазлар ярдәмендә балалар үзләренең потенциалларын тормышка ашыра алалар, яңа сәләтләрен ачалар, һөнәрләрен сайлыйлар. Чара ахырында катнашучылар инновацион технологияләрне һәм мәктәпнең белем бирү процессында цифрлы чишелешләрне куллану мәсьәләләре турында фикер алыштылар. Бүгенге көндә Мәгариф милли проекты кысаларында республикада 2049 үсеш ноктасы үзәге ачылды, ә 2024 елга аларның саны 16 мең булыр дип көтелә. Күп милләтле якшәмбе мәктәпләрендә укучылар фестивалендә иң уңганнарын сайладылар. Бәйрәмгә финалга узган республика коллективлары килде. Катнашучылар хореография, вокал һәм халык иҗатында үз осталыкларын күрсәтте. Гала-концерт Халыклар дуслыгы йортында узды. Сәхнәдә халык мотивлары яңгырады, Бихисап милли чыгышлар тәкъдим ителде. Яшь артистлар тамашачыларны нәрсә белән шаккаттырды һәм фестивальнең гран-приен кем отты? Гөлназ Мирхалилова сюжетында. Сәлам. Амырмынды. Сәлам. Привет. Камарчаба. Халло. Милли җырлар, милли биюләр, сәхнәгә чыккан һәр бала туган телен һәм мәдәниятен саклауга үз өлешен кертә. Әрмән чибәре туган телендә сәламли. Аревик Казанга бала чагында күчеп килгән. Татарстанда миллилеген саклап кала алуы белән горурлана. Моның өчен шартлар булуына сөенә. Я хочу поблагодарить Министерство Мондый бәйгедә катнаша алуым һәм туган телемне, безнең милләт мәдәниятен өйрәнә алуым өчен мин Мәгариф министрлыгына бик рәхмәтле. Татарстан күп милләтле булуы һәм аларның дус яшәве белән бөтен дөньяга танылган. Безнең республикада 173 милләт вәкиле бар. Укучыларга үз телләрен, җыр-биюләрен, гореф-гадәтләрен өйрәтүдә якшәмбе мәктәпләренең роле зур. Беренче сыйныф укучысы Айзилә дә шунда шөгыльләнә. Ул Тамашачы симпатиясе номинациясендә җиңеп чыкты. Я сегодня. Миңа бүген менә шундый диплом бирделәр. Мин җырладым һәм биедем. Керәшеннәрнең дәртле җырын башкарган Мөслим егете беренче өчлектә. Җырлау осталыгы яшь чактан килде ул. Яшь чактан ук мин җырлап үстем. Тышта эшләгәндә, йөргәндә, егет егет кызлар белән йөргәндә дә гел җырлыйсы гына килеп торды. Милләтләр дуслыгына багышланган концертның зона турларында республиканың 26 районыннан меңнән артык бала катнашты. Это воспитывает. Бу үземдә иң яхшы сыйфатлар тәрбияләргә ярдәм итә. Кешеләр белән дус булу, сәхнәдә үз-үземне тота алу. Барысын да өйрәнәбез һәм бик яхшы килеп чыга. Я узнаю. Мин төрле милләтләр турында беләм, Россиядә нинди халык барлыгын, аларның телләрен ишетәм. Мин бик шат менә шундый без дуста, дуслыкта безнең балаларыбыз үсәләр, тәрбияләнәләр һәм алар дуслыкның нәрсә икәнен белеп үсә. Шаян ТВ каналында без үзебезнең Татарстанда яшәүче күп милләтле халыкларны гел яктыртып киләбез. Әлбәттә, бүгенге бәйрәмдә без үзебез оештыручылар да һәм бу бәйрәмне без э, бу бәйрәмдә без катнашабыз да. Чөнки менә милләтләр дус булганда гына э, шундый э, уңышка ирешеп була. Татарстан бүгенге көндә безнең бөтен яктан да уңышка ирешкән республика. Миллилекне саклап калуга зур өлеш керткән якшәмбе мәктәпләрендә шөгыльләнү бушлай. Күптән түгел Чаллыда башкортлар үтенече белән аларның тагын берсе ачылган. Әлегә анда биш кеше йөри. Алар безнең татулыкның Нигезе, чөнки электән-элек бу җирдә күршеләр белән тату яшәлгән безнең әти-аналар, әби-бабайлар. Шуңа күрә, әгәр дә син үзеңнең тарихыңны, үз мәдәниятеңне сакламасаң, син кешенекен дә санамаячаксың. Шуңа күрә без бөтенесен дә менә шушылай бергә җыеп, бөтенесенә дә кадерле үзебезнең хәзинәгә караган төсле карыйбыз һәм минемчә киләчәктә әле бу фестивальнең чикләре киңә, киңәячәк. Ә моны инде без Рәсәйдә дә күрербез дип, инде күп шартларда күрербез дип, күп өлкәләрдә күрербез дип ышанабыз. Әлеге концертта барлык катнашучы да җиңүче. Барысына да призлы урыннар һәм дипломнар бирелде. Ә Гран-при Балтач районына китте. Аңа Урта Көшкәт авылының Инвожа удмурт фольклор ансамбле лаек. Көрәштәге авырлыклар саны арткан саен, җиңүнең тәме дә арта, дип әйтә иде испан драматургы Лопе де Вега. Җиңүләр җиңел генә бирелми, көчле рух сезгә гел юлдаш булсын. Киләсе очрашуларга кадәр.